Кешеләргә бәхет өчен бик күп кирәк. Бөтен дөнья, җирләр, сулар һәм күп кирәк. Кемгәдер бәхет бит ул телемикмәк. Кай вакытта бәхет өчен бик аз кирәк. Барда бар күк, тик нигәдер ярсу йөрәк. Бу йөрәккә бәхет өчен бер син кирәк. Сөям диеп, йөрәгемә кердең. Ничек таптың шуның ачкычын? Тын күл иде бит ул. Тик күрәсең һәрбер күлнең була аккышы. Син дә аккыш кебек язда килдең, күңелемнән эретеп бузларын. Ярсып ярларыннан чыкты йөрәк, тик оныткан алда көз барын. Инде китә аккыш. Сагышлардан тын күлемне бузлар каплады. Минем күңел дөньяларны айкап, эзләп, сине тапмады. Шулай да сине көтә әле. Ул бит белә сине табасын. Күл дә белә, язлар белән бергә аккышының кире кайтасын. Хәерле кич, кадерле шигъри җанлы тамашачыларыбыз. Кайнар алкышлар белән каршы алыгыз. Бүгенге көннең сәбәпчесе, язучы, фән докторы, профессор, шагыйрь, юбиляр Рифат Җамалетдин улы Корбанов. Зурламагыз, мин батыр түгел. Хурламагыз, мин бахыр түгел. Көнләшмәгез, мин бөркет түгел. Өркетмәгез, мин кертлек түгел. Юатмагыз, мин юаш түгел. Йылатмагыз, күңел таш түгел. Сөйләнмәгез, ул кеше түгел. Яратсагыз, мин кеше түгел. Мине яратып, хөрмәт итеп, минем бәйрәмемә килгән өчен бәхетле булыгыз. Ни өчен соң бу шушы кыен вакытларда зурдан кубып юбилей үткәрәләр? Күрәсең, әдәм баласына бу тормышны куганда бер тукталып, борылып карыйсы киләдер. Бу шуның өчен бер сәбәп кенә. Нәрсә эшләнгән, нәрсә эшләнмәгән? Якыннар, дуслар, исәнме, юкмы? Инде мондан да укып тормыйм. Сез шигырь бәйрәменә, шагыйрь бәйрәменә килгәнсез. Шул тормыш турында бер шигырь. Малай чакта бик үсәсе килә. Көннәр кыска, еллар озыннар. Миннән алда үсеп ат булдылар. Миннән соңрак туган колыннар. Ә мин һаман малай килеш әле. Вакыт шуша, гүя ташбака. Бу җиткәчме, әллә акыл кергәч, ул адымын кисәк ишайта. Тик мин хәзер ашыкмыйм инде, эзлигәндер тормыш тоткасын. Хәзер инде вакыт эй ашыга, чабуымнан килә тотасым. Тотып булмый, ул йөгерә башлый. Аннары тоям шканын, соңгы мизгелемдә күреп калам гомеремне, галәм ишкынын. Күрәсең, котлаулар да бар инде. Билгеле, иң беренче котлау сүзен мин үземнең җитәкчемә, Язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Ркаил Зайдуллага бирәсем килә. Хөрмәтле кан кардәшләр, дуслар, каләмдәшләр, кунаклар, Рифат Җамал турында җәелеп сөйләргә булыр иде, андый мөмкинлек бар, ләкин аның үзенең шигырьләре бик кыска, бер еллыклар, 2 еллыклар, 3 еллыклар, 4 еллыклар. Ул бу җәһәттән дәртмәнд һәм Равил Фәйзуллин мәктәп кешесе. Шуңа күрә шундый кыска итеп, оста итеп әйткән шагыйрь алдында мин инде бик җәелеп китеп сөйләп тормыйм. Мин аның китабына кереш
Мәкалесінде жазған едім, шуңа көре менің әлбәттә аның турында сүзләрім көп, аның турында гына түгел, аның ижаты турында бигрәк шагыйрьне белергә теләсәң, әйтәләр бит, аның туган авылына барып карарга кирәк ди. Мин дә Мирҗәм авылында булдым, аның 60 яшьлек юбилей иде, 10 ел элек. Ул кечкенә генә авыл. Алар менә Рифат Жамал белән аның авылы ничектер бер-берсенә тәңгәл килеп. Ләкин шул кечкенә генә авылдан бер Советлар Союзы герое, 2 социалистик хезмәт герое чыккан. Һәм иң мөһиме минем өчен бик гыйбрәтле булды. Калымада иң беренче алтын тапкан Шафигуллин, Барый Шафигуллин, шушы авылдан икән. Ул кеше турында авантюра роман язып була. Ул кымбыртыкларыннан алтын исемле шигырь язып турында. Шуңа күрә сүземне тегәлләп мин аңа медаль тапшырмакчы булам. Бу безнең Габдулла Тукай медале, аны безнең Мәскәүдәге вәкаләтле вәкиллек чыгарган. Сез беләсез инде, улгая медальгә кеше битараф булмый башлый. Язучылар берлегенең котлау хаты. Хәзер инде тагын да югарырак бүлекне игълан итү өчен мин Татарстан мәдәният министрының урынбасары Дамир Нәтуллинны сәнгә чакырам. Хәйрле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Хәйрле кич, хөрмәтле юбилярыбыз Рифат Җамалетдин улы. Мин сезне Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Мәдәният министры Аюпова Ирада Хафизҗан кызы һәм шәхсән үземнең исемемнән улуг бәйрәмегез белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Рифат абый, сез әдәбиятка урау юллар үтеп, тормыш тәҗрибәсен туплап, фәндә зур уңышларга ирешкән шагыйрь булып килдегез. Тормыш тәҗрибәсе, дөньяга үзенчәлекле фәлсәфи карашыгыз шигъриятегездә дә ачык күренә. Сез әдәбиятка чагыштырмача соң килгәнсез дә булса, шигырь ул сезнең күңелдә гомер буе яшәгәнлеге бәхәссез. Бу бик табигый. Сез бит татар әдәбиятына, татар мәдәниятенә, татар фәненә бик күп шәхесләр биргән арча туфрагыннан, Мәрҗәниләр һәм Тукай ягыннан. Күренекле якташларыгызның традицияләрен дәвам итәсез. Фәндә, әдәбиятта югары казанышларга ирештегез. Ветеринария фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Хади Такташ премиясе лауреаты һәм Беркаева әйткәнчә, игълан итәм, чөнки 2021 елның декабрендә Татарстан Республикасының президенты указы нигезендә сез Татарстан Республикасы атказанган сәнгать эшлеклесенә дигән лаеклы, мактаулы исемгә лаек булдыгыз. Затлавый бу бүләк республиканың җитәкчеләре тарафыннан сезгә тапшырылачак һәм сез үзегез язганыгызча булганнарның эше өләшү, булмаганнарның хисе көнләшү. Чын күңелдән сезгә алга таба да бөтен ниятләгән эшләрегезне тормышка ашырырга язсам, сезгә яшәү дәрте, иҗат дәрте, гомер, бәхетле гомер телим.
Рәхмәт. Bu юбилейларның икенче факторы. Дуслар барлыгы. Безнең яшьтә еш кына без инде менә мин Язучылар берлегендә үлү күмү өчен дә җавап бирәм. Шул чиракларда чырашабыз. Ләкин исән чакта чырашасы килә. Шуңа күрә менә монда иң якыннар, мине хөрмәт иткәннәр утыра. Кайберләр чынлап та озак вакытлар дус булып йөрсәләр дә кайвакыт. Бүген инде каядыр укырга, эшләргә, концертка барасың килмәсә, бер сәбәп ковид. Ул сәбәпләрне мин хайран ишеттем. Сез бер нәрсәдән курыкмыйча монда утырасыз. Шуңа күрә минем бу дөнья кызык икән. Син дус диеп йөргән кеше, сине дус диям икән дигән юлларым да бар. Кайвакыт ялгышасың да. Сез рәхмәт, зурладыгыз килә башка, килмәгәннәр үлчи ташка. Шуңа күрә монда мин иң беренче сүзне артистлар арасыннан минем якын, сыналган дустым Мирсәет Сәнгатуллинга бирәсем килә. Мин аңа багышланган шигырем бар. Коры кеше диләр мине, бәлки кемгәдер сәер, шатлыкта да, сагышта да тыңлыйм сине, Мирсәет. Син белән чыгып китәм әлкиләргә, Балташка, син җырлар минем җанымда, кичәнигә кайткач та, сине яратып тыңлаучы мин генә түгелмен дә. Синең моңнар һәрвакытта халкыбыз күңелендә. Сине белә барчасы да, Казанда, Акбүредә. Гомерең буе сине урының булсын сәхнә түрендә. Синең кебек җырчы булу халкым өчен зур бәхет. Синең кебек дустым булу минем өчен зур бәхет. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Мирсәет Сәнгатуллин. Son
алмый. Чөнки милләт булмаса, язучы үзе дә булмый. Шуңа күрә бу турыда язмаган, милләт турында язмаган шагыйрь юк. Мин дә үзем бер 25 еллап элек милли күтәрелеш вакытында Тукай бәйрәмендә бары милләт турында гына шигырьләр сөйләгәннән башка бер нәрсә. Әни турында да, мәхәббәт турында да, бары милләт турында шуннан кайтып язган шигырем. Язгы җилләр җанны тибрәтәләр, мәйданнарда ярсый шагыйрьләр, барда өзгәләнә милләт диеп. Тик нигәдер дәшми шагыйрьләр, нигә дәшми, әйтер сүзе юкмы, күзләрдә күпме сагыш бар. Буразналы куллар, бу куллардан үткән икән күпме арышлар. Нигә дәшми, чөнки җырлаучылар сулга кайырдылар кичәсен. Бүген кайралар унга, шуңа ышана алмый инде нишләсен. Мин дә дәшмим әле, бер уй борчый. Сөйләүчеләр бүген җитәрлек, көзге җилләр иссә булыр микән, көрәшчеләр себер китәрлек. Җавабым беләсез, ләкин бүгенге көндә дә безнең милләтебез өчен, телебез өчен көрәшә торган оешмалар бар. Шуларның иң алдынгысы ул безнең бөтен дөнья татар конгрессы. Бүгенге гаять авыр шартларда алар безнең милләтебез, телебез өчен зур көрәш алып баралар. Шуңа монда сәхнәгә мин безнең кунагыбыз, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары, минем дустым Илгиз Халиковны чакырырга. Hürmetli юбиляр, Рифат абый. Әлбәттә, Рифат абый, бүген сезнең бәйрәм бик матур һәм бик дөрес сүзләр сезнең турыда яңгырады. Һәм мин үзем сезне шәхсән белмәсәм, мин шикләнәм. Әмма бу сүзләр хаклы һәм урынлы. Беренчедән минем әйтәсе килә сезгә кайнар сәлам сүзләре бөтен татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакир Исмәгыйль улыннан шәхсән үземнән һәм әлбәттә барлык татар дөньясыннан сезгә кайнар сәлам. Мин бер мәсьәлә өчен генә укыдым. Ни өчен мин Рифат абый белән бик соң таныштым икән? Без аның белән татар шигърияты көннәре дигән искиткеч чара вакытында таныштык һәм шуннан безнең дуслыгыбыз бик ныгайып китте. Һәм инде менә 70 яшьлек юбилей дип әйтәбез. Мин күпкә кечерәк, әмма мин ул яшь аермасын сизмим. Һәм аның берничә гашык дәлиле бар, чөнки аның берсе ул Рифат абыйның замана белән бергә атлавы. Ул аның беренче чиратта әйтәсе килә, ул социаль шилтәр дөньясында шундый көчле иттереп адым ясаулар белән. Менә Иманым Камил иртән минем башланып китә, иртәнгәчә кахвәдә. Һәм инде Рифат абыйның төнне пост итеп куелган шигырьләреннән һәм үзенең бакчасындагы чәчәкләреннән. Мин һәр вакыт кызганмыйча лайк куям, әгәр дә мөмкин булса, мин лайкны икләтә күпләп куяр идем. Һәм инде филолог буларак аерым әйтәсе килә, Рифат абыйның поэзиясе бик үтемле. Архайлап әйтеп китте, 1 елдан торган, 2 елдан, 3-4 елдан торган шигырьләре һәм анда нинди тирән мәгънә. Мин аның җыентыгын кулга алу белән аны 1 сәгатьтә укып чыгып, шундук шалтыраттым Рифат абыйга. Рифат абый, мин укып чыктым һәм искиткеч поэзиягыз белән сокланам, минем өчен зур ачыш дидем. Һәм әйтәсе килә, бүгенге көндә шигърият мәйданында Рифат абыйның кабатланмас үзенең стиле бар. Һәм ул стиленең аның үзенең доминантлары бар. Бүгенге көндә миңа калса, бу өлкәдә әле бик кызыклы фәнни тикшеренүләр булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм бәлки мин дә буңа ниндидер бер өлеш кертергә дип уйлыйм. Һәм инде әлбәттә юбилей булгач бүләкләр булырга тиеш. Һәм инде менә тагын бер абыйны кысатып китерәм. Ул медальгә мохтаҗ булу турында әйтте. Һәм инде әлбәттә татар дөньясының иң зур бүләге аның бөтен дөнья татар конгрессы
конгрессының медалі белән сезне бүләклисем килә. Сезне алкышлар. Һәм истәлекле бүләк ул Бөтен Татар конгрессының ул сәгате. Рәхмәтем сезгә зур. Соңгы шөгылем минем. Мин күп һөнәрләргә өйрәндем. Соңгы шөгылем мин шигырь укырга өйрәндем. У шигырьләрне. Менә кай вакыт элек әйтәдем мин, укалы минем шигырьне, шуны тыңлыйсы киләде. Чөнки үзем укый алмыйм. Хәзер бераз өйрәндем уга инде. Ләкин монда мин сезнең алга шигырь укыган корифеен, Татарстанның халык артисты Илдус Әхмәтҗановны чакырасым. Şair canı. Bu dünyada yoktur şair bulmaganlar. Күңелләре мөлдерәмә тулмаганнар. Бик күпләрнең жаны ташып түгелгәндер. Ак кәгазьгә тамчы-тамчы сибелгәндер. Бик күпләргә илһам килә bir минутка. Бары шагыйрь жаны яна, мәңге утта. Ең бірінші байрақшылар ауа. Исән қала артта шуышқан. Шуышқаннар білән күбірәк шыға, әрбір халық, әрбір соғыштан. Батырлардың қайсын ядырап алған, қайсын алған қара хиянат. Шуышқаннар көп шақ исән қалған. Алар үшін yoqtur qiyamet. Yaşlay helak bulgan küpme batır, qalmı qaçaq hatta nesli. Şuuşqandan şuuşuşu tuğa. Bu haqlıqda köpten bilgili. Maymıl kişi bulgan turı basqaş. Bir uy burşı janğa işilip, Сирәүшілерге әуіріліп, қалыр мекен мисың кішілік. Татарларының тарқаулығына бұршылып жазылған қысқа шиғырлар. Бірсі бұлға, бірсі қапшақ, бірсі алтын ұрдадан, Әлбәйді, татар деген милләт ішті болмаған. Бірсі мишәк, бірсі типтер, қайсылары кірәшін. Әй татарым, сен қайдасың, түшлеріме кірәсің, түшлеріме кірәсің. Туған жаққа, саван туйға, сағынып қайта татарлар. Туған жерлер әркімді де үзіне бит тарталар. Алар білен балалары, ұнықтары да қайта. Тек аларының туған жері бүтінлей башқа яқта. Жетті заман, қайбіреулер күкірәк суға, я татарин, қайшан үйренер етірге, Татар min deyip, Tatar min. Ник әлемдә татар юк deyip уғаланмасын достым. Чөнки татар җитәкләгән шул галәм институтын. Айрылганны аю ашар, шундый мәкаль татарда. Аю кирәкми татарга, берсен-берсе ашарга.
Иілген башны қылыш кесмей. Юктыр мұнда хата. Иілген башны қылыш кесмей. Бары шаба балта. Әй татарым, көппе яшап була, бір-біріңді хурла. Қайшан татар яши башлар, бірсін-бірсі зурла. Туған ерін яратмаған, аны турында жырламаған шағир жоқтыр. Мен өзім де, чөнки безне туған як шағир екен. Қайсы шағирден сұрама, мен шунда туғанға, шунда өскенге шағир болдым мен. Енді Арша районында туып өсіп, шағир болмау бүтінлей мүмкін түгіл. Әйтергә кирәк, минем әнием Яңая башлыгы. Сіз Кырлайга түшкәндә сулга бурылабыз, уңга бурылса анда терәлеп тора Яңая баш. Мин ел сайын анда кунакка барадыр. Һәм шул Тукай Абуш уйнап үскән буыннарда мин дә уйнап үстем. Шуннандыр күрәсең минем шагыйрьлектә. Шул вакытта Сания Ахмеджанова безнең якташыбыз бик дөрес әйткән. Аршада шагыйрь булу кыен. Чөнки анда шагыйрьләр күп, Тукай, башкалар. Һәм бу фонда шагыйрь булу бик кыен. Мин үзем Мари иле кырыенда урнашкан бер кичкенә генә татар авылында туып үстем. Безнең авыл әллә ни зур түгел. Урама да аның 3 кенә. Әмма халкы да аз, әмма эшкируйны биргән авыл булмый кичкенә. Булса була бары төшкенә. Янында юганың урманы да, күлләре юк, акмый зур юлга. Ник сагынам икән шул авылны? Иде шахта, эштә һәм юлда. Авылымның тузагына хәтле, якын миңа элек-электән. Сагыну хисе улгайган сайын артагына бара нилектән. Бу сорауга җавап бирә алмас, хәтта 90 яшьлек бабай да. Авылыма кайтсам, әйләнәм мин, ялан да билебер малайга. Кырларыннан үтәм сине, камылларын хәтта иркәли. Оныталмам авылым, оныталмам. Сызылып аткан хартам иртәңне, оныталмам сихри кечләреңне, сорар кошларыңның моңнарын. Кайда гына булсам да мин авылым, сине уйлап, сагынып, җырлармын. Таба алмадым синнән матурын, күп эзләсәм дә мирҗәмем. Көчләр бирәсең син һәр балаңа, и мирҗәмем минем, җирҗәмем. Инде монда кайлайтып китте, шушы кичкенә генә авылдан эш герой, Каламада алтын тапкан Барый Шафигуллин чыкканнар. Аны дәвам итеп булыр иде, мин бер һаман вакыт таба алмыйм. Хәтта Советлар Союзында да халык санына иң күп герой чыккан авыл безнекедер. Анда 500 кеше булган, шуннан эш герой чыккан. Минем болашакны исәпләмәгәндә бер кайчанда кулыма кагаз, каләм алып шигырь язырга утырганым булмады. Күңелемә килгәнне теркәп кенә куеп бардым. Шулай инде, бүтән гомер хобби булды. Яшәдем, уйнап кына, хәзер күрәм һәммәшен эшләнгән, уйлап кына. Инде авылдашлар, менә күрше авылларның бөтенесенең дә җыры бар, безнең авылның гына җыры бар, юк. Бу инде мин аңлавымча, син дә шагыйрь булып йөрисең инде дип әйтүләре булгандыр инде. Шуннан шигырь язарга туры килде, авыл турында җыр язарга туры килде. Аңа Рәсимә Яматуллина көй язды, һәм аны үзе башкарада сезне алды. Рәхим итегез.
Атавый, якташыбыз Рифат Җамал, бик зур рәхмәт Рифат абый шушындый тикшерүегезгә. Булганыгыз өчен шушындый уртак җырларыбыз әле тусын дигән ихлас теләктә калам. Бүгенге матур кичәгез 18 яшьлек юбилеегыз белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә. Җырны шибәр хатыннар җырласа, күңел тагын да түгәрәкләнеп китә. Менә мине монда бүген шагыйр буларак зурлыйлар. Ләкин мин бүтән аңлы гомеремне авыл хуҗалыгына бирдем. Авыл хуҗалыгы өчен белгечләр хәзерләүгә бирдем. Һәм моны онытмыйлар икән. Мин инде бүген язучылар берлегендә эшләсәм дә, шагыйр булсам да, шуңа күрә монда мин авыл хуҗалыгы министрының урынбасары Ленар Наилевич Гариповна күреп бик мәмнүн булдым. Сезгә сүз. Hayırlı keçiler, kelgen konaklar, hayırlı keç. Rifat abay, мен шулай деп айтайын деп, потому что мен өзім ала деп айтады алмасқа могу, но шулай деп айтамыз, якын етіп айтайын, потому что мен аның оқучысы, шуңа күрә бик ғырурланам дегенге секілді Рифат абайны сіздің шушындай дәрежеге ерешкенге, шундай зал, матур менә күп кеше жиылган, шулай барлык булган эшләгән эшләрегезнең нәтиҗәсе шушы залда итеп зала. Шушы залда отырып сезгә карап, на самом деле ғырурланып утырам мен дегенге секілді. Энем белән шушы Казанский государственный ветеринарный академия бетереп чыккан егетләр инде без үзебездә шунда утырдык. Менә монда да залда егетләр утыра, барысы да кунак булып килделәр. Ләкин дә хөрмәт итеп Рифат абый сезне чын күңелдән на самом деле эшләгән эшләрегездә бәйгедә, язган шигырьләрегездә, укыткан укучыларыгызда бәйгедә бик күп дип әйтәсе килә. Менә монда залда әйтеп кенә әйтеп бетерергә урында юк, бәйгедә сөйләп китсәк бик зур вакытны алачак. На самом деле, лаборанттан алып, бәйгедә секендә нинди зур дәрәҗәле, зур академияның җитәкчесе булып, ректоры булып эшләгән кешеләр сезнең кулдан, на самом деле, сезнең белемнәре белән бәйгедә нинди генә укучылар чыкмаган. Шушы чыккан укучылар кайсы өлкәләрдә эшләгәннәр бәйгедә, ветеринарный академияны бетергән егетләр, кызлар, барысы да Татарстан күләмендә генә түгел, Россия күләмендә дә бик зур урыннарда эшлиләр. Шуңа күрә сезнең әле бәйгедә секендә дә менә шушында утырам, әле бәйгедә секендә дә укыган лекцияларыгыз әле дә исемә төшеп тора. Шуңа күрә диагностика кафедрасында укыган лекциялар деталь иттереп бирә идегез, бөтен фәннәдә деталь иттереп күрсәтә идегез. Шуңа күрә корыч теге таза күңелдә на самом деле егетләрчә теге олы абзыйларча бәйгедә воспринимать итеп ала идек бөтен биргән фәннәрне. Чын күңелдән исәнлек, саулык, сәламәтлек әйтәсе килә. Безнең үзебезнең министрыбыз исеменнән Марат Азатов исеменнән чын күңелдән сезне шушындый матур кичәгез белән тәбрик итәсем килә, юбилеегез белән, киләчәктә сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, киләчәктә дә безне шулай итеп сөендереп, шатландырып, матур гына итеп шигырьләр язып, һәр вакытта күрешеп, фәлләрне белешеп, матур гына итеп яшәргә насыйп булсын. Чын күңелдән бәйрәмегез белән исән-сау булып, гаиләгез белән, дусларыгыз белән, туганнарыгыз белән тигез тормышта матур гына итеп яшәргез. Киләчәктә дә шушындый матур шигырьләр язырга насыйп булсын. Мактау хатына шундай моны укып китсә бик зур инде монда бәйгедә. Үзегез укырсыз, пожалуйста, чын күңелдән. Мин рәхмәтемне җиткерәм. Безнең министрлыгыбызның бүләге бәйге секендә шушындый матур бүләк. Чын күңелдән юбилейгез белән. Эшләгән эшләрегез барысы өчен дә бик зур рәхмәт әйтәм. The
Ömrünüzün ulu vakası, kungillerde kalsan, uyalar